Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, чираттагы физика дәресенең практик өлеше. Без сезнең белән сыйыклыкларда һәм газларда булган басым күренешен өйрәнәбез. Һәм менә сезгә беренче бирем. 10 км 900 метр тирәнлектә диңгез суының басымын исәпләп табыгыз. Диңгез суының тыгызлыгы 1030 кг бүленгән куб метр. Әлеге мәсьәләнең шишелеше бик гади, сез аны экраннарда күрә аласыз. Димәк, биредә безнең басым 1030 тапкырланган 10 тапкырланган 10900-гә тигез. Нәтиҗәдә безнең килеп чыга 112,127 мегапаскаль микъдарындагы басым. Әлеге мәсьәләнең шишелешен дә сез шулай ук экраннардан карап өйрәнә аласыз. Тагын бер бирем. 10 метр бийеклектәге цистернага нефть тутырганнар. Нефтьнең тыгызлыгы 800 кг бүленгән куб метр булса, цистерна төбенә нинди басым ясалганын исәпләп табыгыз. Әлеге мәсьәләнең шишелешен дә сез шулай ук экраннардан карап өйрәнә аласыз. Киләсе бирем. Рәсемдә тоташкан савытларга төрле сыйыклыклар салынган. Аларның кайсысының тыгызлыгы күбрәк, кайсысының тыгызлыгы әзрәк икәнен билгеләгез. Кайсы якта сыйыклык басымы күбрәк булыр? Әлбәттә, тыгызлык зуррак булган сыйыклык баганасының биеклеге әзрәк булачак. Басымга килгәндә, сыйыклыклар үзара тигезләнеш хәлендә булганнан, алар ясаган басым бер төрле, ягъни үзара тигез килеп чыга. Киләсе бирем. Гидравлик пресс көчтән 10 тапкырга отыш алырга мөмкинлек бирә. Кечкенә пешкәкнең майданы 5 квадрат сантиметр булса, зур пешкәкнең майданын ничәгә тигез? Экраннардан карап, әлеге мәсьәләнең дә шишелеше белән танышып үтегез. Уйлап карагыз, гидравлик машиналарда сыйыклык урынына һава яисә башка төрле газлар куллану мөмкинме? Җавабыгызны нигезләгез. Соңгы биремгә дә җавапны таба алгансыздыр дип өметләнәм. Әлбәттә, без узган дәресләрдә сөйләшеп үттек. Сыйыклыклар алар үзләренең күләмнәрен саклыйлар, ләкин газлар үзләренең күләмнәрен саклый алмыйлар дидек. Ягъни алар бик җиңел кысыла һәм киңәя ала.
Нәкъ шушы сәбәпләр аркасында гидравлик машиналарда без газларны куллана алмыйбыз, бәлки үзләренең күләмнәрен даими рәвештә саклый алган сыеклыкларны гына файдаланырга мөмкин. Шулай дип, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән сыеклыкларда һәм газларда барган төрле басым күренешләре турында, аларның практик кулланылышлары турында берникадәр сөйләшеп, өйрәнеп үттек. Инде шуның белән безнең чираттагы физика дәресе дә ахырына якынлашты. Татарча онлайн мәктәп белән бергә калыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.